Кайнар сәлам, шоу-биз тамашачылары. Бүген мин Ландыш Нимаджанова сезгә татар шоу-бизнесының өр-яңа һәм кайнар яңалыкларын җиткерермен. Сез әзерме? Без башлыйбыз. Фирдус Тимаев балачак хыялын чынга ашырган. Ул үзенә Беларусь тракторын сатып алган. Тәҗрибәсе булмау сәбәпле бар нәрсәне телефоннан шалтыратып кына сораша һәм өйрәнә. Йорт алдында җәелгән ташны тигезләр өчен беренче тапкыр руль артына утыруы булган, тракторның бер шлангысы шартлаган. Аны алмаштырып, күршедә яшәгән апасының ишек алдын тигезләргә барган. Әмма техникадагы көзгесенең торбасы апасының гараж калаена эләккәндә, аны яхшы гына бөкләгән. Җырчы апасы күрмәгәндә генә буларны барысын да турайтып куйган. Фирдусның кулыннан эш килми дип уйламагыз. Аңа бары тик әз генә тәҗрибә кирәк. Уңышлар сиңа, Фирдус. Артымдағы талда эздеріп сайрый бір күш, сайрый ул жәйлердегіне ишетілмей кезір күш. Әйді сандуғаш, үтті сені тілегімді, сенің аңды аласың мейдім еш жүрегімді. Әйді сандуғаш, үтті сені тілегімді, сенің аңды аласың мейдім еш жүрегімді. Ленар яшен аварияга эләккән. Җырчы пассажир буларак артка сиденьеда утырган. Начар һава торышы булуына карамастан, машина руле артында утыручы алдагы машинаны узып китү теләге белән каршы юл полосасына чыккан. Каршыларында машина тап булуы сизми дә калганнар. Нәтиҗәдә Ленар хастаханәдә сынган күкрәк читлеге белән ята. Җырчы сезгә сәламнәрен җиткерә, ә без аңа тиз арада терелүен телибез. Барам атлап, берни кирәк түгел. Бу дөнья миңа буш, бары сине тели күңел, сине сагына. Бер туктамый һәрбер вакыт, хәнин барам атлап, адым сайын ватылып, ярар инде җитәр. Без бит кешеләр, безнең бит бар йөрәкләр, мәңгелек түгелләр. Син аны тыңла, ни әйтәсен мин беләм, хатыра. Гафу ит мине иркәм. Үтінәм сен һәр кеше, үтінәм сен һәр кеше. Синең кебекне дөньяда, мин бүтән таба алмам. Җырчы топ-клип тапшыруының алып баручысы Айрат Ильясов 10 килога ябыккан. Айрат безнең белән ябыгу рецепты белән уртаклашты. Рецепт бик гади. Ябырга телисез икән, ашамагыз. Иң мөһиме кичен ашамаска. Ашарга теләк туганда кайнар су эчәргә дә 20 минут эчендә йоклап китергә. Чөнки 20 минуттан соң ашау теләге икеләтә артачак. Бик гади һәм эффектив рецепт. Өйрәнегез. Мәхәббәт чакырганда килми, яшен төбе кинәт кабына. Тик бер исем кабатланса, күңелеңдә сөеп салына. Мәхәббәтнең кыйгач кашлары бар, дулкын чәче алтын сипкере. Мәхәббәтнең күзеннән яшьләр, мәхәббәт ул синең шигырьләр. Мәхәббәт ул синең шигырьләр. Күптән түгел без сезгә Әлфинә Әсханованың «Ерактагы йолдызым» дигән җырына төшерелгән клипны тәкъдим иткән идек. Әлфинә апаның яшьлеген җырчы Индива уйнады. Сюжет буенча кызның сөйгән яры диңгезче буларак уртак мәхәббәт урынына диңгезне сайлый. Һәм кыз гомерен диңгезнең ярында сөйгән ярын көтеп үткәрә. Диңгезче егет ролен Гайсар Миндигулов башкарган. Сез ничек шулай мәхәббәтне уйный алдыгыз дигән сорауга Индива без съемка алдыннан гына таныштык. Һәм әлбәттә башта кулга тотынып йөрүдән мәхәббәтне уйнауда уңайсызлана идек. Әмма нәтиҗәдә матур клип килеп чыкты, дип уртаклашты җырчы кыз. Әйе, чыннан да клип бик матур килеп чыккан. Һәм без янәдән сезнең игътибарыгызга Әлфинә апаның клибын җиткерәбез. Yaşım sin ayım, yiraktagı yıldızım. Көңеліңдә бәйрәм булсын, сиңа бүләк бу җырым. Ник булмадың язымда, сандугачым тагымда. Назлар идем, сөяр идем, сайратып алар.
Жырчы Альбина Панаева Миралия исемле кызын балалар бакчасына бирди. Башта илап кала иде, хәзер ияләнә инде ди жырчы. Альбина үзе музыкаль мәктәптә укыта башлаган. Бу аның өчен беренче тапкыр түгел. Жырчының укыту өлкәсендә 8 еллык тәҗрибәсе бар. Төрле яшьтәге балалар бар. Алар белән бәйгеләрдә катнашып, югары урыннарны алабыз. Укучыларның уңышларын күрү минем өчен зур бәхет диде жырчы. Шул арада Альбина яңа җырлар өстендә дә эшли. Димәк, тиздән без аның иҗат җимешләрен ишетә алачакбыз. Көтеп калабыз. Туган көн, бүләк бирә торган көн, матур сүзләр, зур теләкләр алып килә торган көн. Бәхетләр телим сиңа, шатлыклар телим сиңа. Минем һәрбер җан сулышым, һәр яңа көнем сиңа. Син минем матур кызым, син минем таң йолдызым, син минем җаныкаем, син минем алтын каем, син минем бәгыркәем, син минем бәхеткәем, син минем асыл кышым, син минем матур кызым, син. 23 октябрьдә Уник залында кабатлы концерты гөрләп үтте. Элвин Грей Фирдус Симаев белән бер-берсен кабатладылар. Элвин Грей Фирдусның гомер үтә җырын башкарды һәм яратылган җыр Элвин башкаруында да тамашачыларның күңеленә хуш килде. Хәтта Элвин Грей Кукмарада концерт биргәндә тамашачылар аны нәкъ шушы җырны башкаруын сораганнар. Җырчы югалып калмаган. Шунда ук тамашачылар алдында Фирдуска шалтыратып, гомер үтә җырын җырларга рөхсәт сораган. Миңа монда шундый сообщение килде, синең җырыңды гомер үтә дигән җырны сорыйлар. Прямо бөтен халык. Киң күңелле Фирдус әлбәттә каршы килмәгән. Ашмады гамәлгә ант итеп бирешкән вәгъдәләр елама ярсыма син үзең гаепле барсыңмы Шоу-биз тапшыруы сезгә яңа клип тәкъдим итә. Бергәләп карыйбыз. Искән җилдәй гомер үтә көябез шуңа. Вакытыннан иртә йөрәк сер биреп куйма. Яшибез әле тынмагына. Килә көннәр, китә көннәр, килә дә китә. Яшидек кичә. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Исә җилләр исә дә исә. Җил искән якка исмәдек ят исәбенә. Күкрәктә йөрәк типкәндә яшибез әле. Гомернең бит иң матур мәле. Китә көннәр, килә дә китә. Яшидек кичә. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк.
Байлык түгел бай болу кесә. Ниләрең бар үзеңнән соң калдырып китәр. Җилләргә очмаслык булсын түккән көчләрең. Алсын җирдә матур эшләрең. Китә көннәр килә дә китә. Яшидек кичә. Китсен көннәр бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Китсен көннәр бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Китә көннәр килә дә китә. Яшидек кичә. Китсен көннәр бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Китә көннәр килә дә китә. Яшидек кичә. Китсен көннәр бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Китсен көннәр бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Җырның җыртыгы булмый диләр. Рәвешләр төркеме алай уйламый. Һәм курыкмыйча иң популяр җырлардан җыртык эзләделәр. Өр-яңа проект Җыртык җырдан кайнар репортаж сезнең өчен генә. Бергәләп карыйбыз. Җыртык җыр проектының алып баручылары Рәвешләр төркеме менә инде алар монда. Әбри, Фәрит монда. Ничек кәефләр? Аллаға шөкер, әзерлек тулысынча көчкә бара. Якын арада концертны башлап җибәрәбез Алла бирсә. Эшлисе килә, прямо эшлисе килә. Нитеп торабыз менә. Менә без Фәрит белән ничә ел җырларны гел җыртырга яратабыз. Үзгәртәбез үзебезчә җырның төп мәгънәсен бераз гына читкәрәк куеп, яңа төрле фикер, яңа төрле мәгънә җиткерәсебез килә. Инде бүгенге концертта без бу вазифаны җырчыларның үзләренә тапшырабыз. Үзләренең җырларын үзләре җырласыннар шул. Дуслар, Җыртык җыр проекты ниһаять инде сәхнәдә. Сәхнә арты нәрсәләр белән кайный? Артистлар ничек әзерләнә? Сез менә бу тапшыруда белә алачаксыз моны. Һәм инде кайнар репортажны бары тик сезнең өчен әзерләдек. Әйдәгез бергәләп карыйк. Киттек. Мин колбаса турында җырладым. Рифмга туры килә, аннары действительно дөньясы да колбаса. Авыр булмадымы? Юк, шуның хәле рәхәт булды. Бер күрүдә сразу уже менә хәзер ул сүзләрне онытып та булмый уже. Киттем. Җырлыйсыңмы син тагын әле алда? Алла бирсә киләчәктә җырлыйбыз инде. Төнне белән уятып сырасылар да җырлый торган җыр хәзер гел бер җыр җырлап торган булмый инде. Хотя бы сүзләрне үзгәртергә кирәктер дип менә уйлап торам. Үзеңнең популяр хитыңа инде яңа сүзләр дә уйлап тапканнар. Җырларга авыр булмадымы? Юк, булмады. Yanında
башка җырларыңны ничек үзгәртергә планда юкмы? Юк инде пока үрдәкләр турында җырлап торабыз, у нас бер ярты елдан күз күрер. Ну, бүтін жырны да үзгәртеп бетереп булмый бит җырчының. Менә җырчының бер җыры була, шуны менә как популярмы шунда, анда бер кызыграк Үзенчәлекле. Или бер инде кызыклы сүз була, менә шуңа бәйләнеп китеп, аны үзгәртеп җибәреп була. Менә бүтін жырны үзгәртеп булмый, ул аннан соң бестолковщинага килеп китә. Иркәннеке бик ошады. Ни өчен? Ничектер кызык, авыл темасы, үрдәкләр, хайваннар бик ошый. Самый эффектный дип әйтергә буладыр инде, мәсәлән, Иркәне и Булат Нигъмәтуллин. Каблук астында ясадылар түгелме сине? Нишлисең инде, без бит инде барыбыз да ирләр өлешчә каблук астында, шулай бит. Мөмкинлек булганда ир кеше бит инде барсын да эшләргә тиеш, шулай бит инде. Коттеджын да төзергә тиеш, киемен да алырга тиеш, баласын да тәрбияләргә тиеш, акчасын да бирергә тиеш, шул хатта чәчәген дә бирергә кирәк, шулай бит инде. Ә болай үзең гомумән өйдә ашарга пешерәсеңме? Ну, сирәк пешерәм инде. Ну, пешерсәм, тырышам инде яхшы тәмле итеп пешерергә. Әмнә сүзләрне уйлап тапкач, артистларга тәкъдим иткәч, алар баш тартучылар булмадымы алар арасында? Без бергәннәр арасында баш тартучылар булмады, бәлки инде алар баш тарткан булсалар, мондай концерт килеп тә чыкмаган булыр иде. Менә Рәвешләр төркеме бу җырының өстендә эшләгәннәр бит инде, сүзләрне үзгәрткәннәр. Үзгәртүләре ошадымы? Ну, юморной концертларда җырларга теге килешә. Әйбәт, оригинальный сүзләр, шулай ук матур. Менә бу җырыңны ни өчен сайладылар дип уйлыйсың? Ну, чөнки минем популяр җырларың бар бит инде. Популяр җырлар бар да, ләкин менә нәкътә теге мәхәббәт темасы түгел, менә куян күчтәнәче, балачак темасыннан корыда торган җырлар безнең әс, куян күчтәнәче җыры турында гомумән юктыр дип тә әйтер идем. Концерт, оригинальный кайсы ягыннан җырчыларның хит булган танылган җырларны үзгәртеп җырлау дип әйтик. Инде аңа бик тә әзер түгел инде әйткәндә. Ну, шулай да әкрен генә матур итеп йөреп чыктык. Сүзләрен ятлаганда килгәндә өйрәндеңме, яхшы өйрәндеңме? Укыдым ич мин чыгып. Миңа шунда ук язып биреп, шунда ук укып җырладым. Әзерләнмичә генә килдем. Ничек җырладың? Менә шулай чыкты. Әллә карап кына җырладыңмы? Сүзләрен өйрәнмичә. Карап җырладым әйе. Аның бит көйен өйрәтмиләр сахнада, сүзен генә бирәләр. Көйгә сүз куеп җырлау ул җиңелрәк. Ул сүзгә көйне яңадан өйрәнеп җырласан сахнада ул вакытта авырак булыр. Җыртык җырга бүген Акшымырт дигән җырны җыртабыз. Ничегрәк үзгәрткәннәр? Билгелеме әле? Билгелесе билгеле, репетиция вакытында катлап карадык. Менә инде тамашачыларга ничегрәк җиткерербез. Ничек кабул итә тамашачы? Бик күңелле, бик матур чыга чыгалар без. Ришат, әзер мисең? Әзер. Менә инде дулкынланып торам әзрәк. Авыр булмадымы? Сүзләрен ятларга өйрәнергә? Юк. Бу проект битендә яңа, менә сиңа ничек кирәк? Вообще, гомумән алганда. Халык әле нитми, кабул итә алмады әле менә. Җиктер сәер генә итеп карап калдылар. Юк, әйбәт кенә халык әйбәт.
кабул итә. Җырлар җырдык. Миңа беренче җыр, ышан. Беренче җыр. Кемнеке ул? Илдар Ахметов булган иде. Һәрбер концертның битендә башлангыч өлеше була һәм инде урта бер өлеше була, халык күтәрелеп алган урыны була. Аллаһка шөкер, фиту башында зирәк ни булса да, ахырында беренче бүлтнең ахырында дип әйтергә кирәк инде, халык уже күтәрелде. Бөтен шыршый, бөтенесе дә әйбәт. Бөтенесе әйбәт. Әйе, халык көлде, ошады дип уйлыйм. Тәкелгәч инде ул халыкка бирелә, алкыштадылар. Бик ошады әйбәт. Киләчәктә Алла бирсә, ияләшер бу проектлар барлыкка килеп торсын, яңадан яңа идеялар тусын. Яңалык диндидер, халыкка да бик күңелле, елмаеп көлеп утыралар барысы да. Шаркылдап көлеп утыралар, бик кызык булды аларга да, шуңа күрә мондый концертлар күбрәк булсын дип теләп калам. Минемчә, яхшы проект һәм алда да шундый кызыклы проектлар белән халыкны тагын да теге бәйрәм ясасыннар халыкка. Бу проектның идеясы инде безнең үзебезнең Рәвешләр юмор театрында бар иде. Дөресен әйткәндә, без күп еллар инде шушындый идея белән шушындый инде жанрда эшләп киләбез. Әзрәк үзгәртү, аз гына инде бу шуннан бер әйткәндә артистларга көлү дә түгел, аларның җырларына да көлү түгел. Просто халыкка инде юморный вариантын гына җиткерү. Менә артында инде безнең авторыбыз Рәвешләр юмор театрының җитәкчесе Фәрит тора. Менә үзе дә килеп җитәр, аңласа аңлатып торыр. Шул Фәриттән чыгып, Барыс медиа белән бергәлектә эшләнгән бер проект дип әйтергә кирәк. Бик яхшы проект, менә аны һаман дәвам итәргә кирәк. Яңа проект, яңа концерт. Безне бик шатландыра. Тагында шулай кызыклы концертлар, проектлар булып торсын. Бик күңелле проект бар, менә Жыртык җыр дигән проектны уйлап чыгаручыларга, һәм әлеге шушы проектны булдырган кешеләргә, иҗат иткән кешеләргә барчасына молодцы, бик зур рәхмәт. Шайтыр безне менә халыкка инде тагын бер үзенчәлекле теге бер яңа сулыш керттеләр дип әйтергә. Миңа ошады әйбәт, молодцы егетләр. Шулай алга таба турышып, яңа проектлар чыгара торсын. Шуны хәле яхшы концерт. Тагын киләсезме? О, обязательно. Бүгенге шулар, мин дуслар, исегезгә төшерәм. Барлык яңалыкларны безнең тапшырудан башка ВКонтакте официаль төркемебездә һәм Instagram аккаунтында күзәтә аласыз. Мин Ландыш сезнең белән саубулашам. Пока-пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.